Үз халкын әйдәп, алга баручы затлар була. Сергей Чавайн Мари әдәбиятына нигез салучы, милләткә юл күрсәтүче. Ни кызганыч, милләтенә, халкына хезмәт итеп, репрессия корбаны була. Яшәгән ди бу чак җирдә алып атлы зур кешеләр, таудан биек гәүдәлеләр, искитәрлек бик көчлеләр. Үз халкының киләчәге өчен фидакар хезмәт иткән, хәтта гомерләре белән түләгән затлар шактый. Мари халкының бөек шәхесе, Мари әдәбиятына нигез салучы шагыйрь, язучы, драматург, киң кырлы талант Сергей Чавайн. Ул Габдулла Тукай белән аралашкан, очрашкан дигән өмет тә күңелне ымсындырып тора. Ни кызганыч, Чавайнның репрессия корбаны дигән афәтле исеме аның иҗатын, эшләгән эшләрен юкка чыгарган. Шулай да галимнәребез тарих җипләре аша Чавайн шәхесе иҗатын тагын да ачар, тирәнрәк өйрәнер әле. Ә бүгенгә Сергей Чавайнның фаҗигале тормышын, иҗатын галимнәр белән бергәләп барлык. 1937 елның бик матур яз көне Мәскәүдән поезд кайта. Анда ашкынып, шатланып, канатланып кайтучы бер кеше бар. Сергей Чавайн. Ниһаять поезд Казанга килеп туктый. Ул поезддан төшә һәм аны ике яктан колтыклап алалар. Син ирегеннән мәхрүм ителәсең диләр. Сергей Чавайн Мари халкының әдәбиятын башлап җибәрүчеләрдән берсе. Без аны чагыштыра алабыз. Осетин Кастахитагуров, Чуваш Константин Иванов, татарлар Габдулла Тукай, Мәҗит Гафури. Аларның гаиләләре шактый ярлы була. Шуңа күрә үз вакытында ул мәктәпкә дә бара алмый. Аны 12 яшендә генә әле әтисе Земский мәктәп дип атала. 2 еллык шул мәктәпкә укырга бирә. Шундый мәгълүмат бар. Чавайнның йортына авылдашлар атнага бер тапкыр җыелышкан, анесенең хикәяләрен тыңлар иштәр өчен. Аны әтисе 14 яшендә 1904 елны Казанга алып килә, чөнки ул вакытта ул туган Какшай өязе Казан губернасына керә. Казан алар өчендә баш кала. 1905 елның 5 декабрендә аны Мари филологлары, әдәбиятчылары шулай дип әйтәләр. Мари телендә беренче язма шигырь яза. Ул ото аларча, русча роща, татарча куаклык дип атала. Иктамак ото улы мемнемне лышты. Шуга туду ото, кугу ерсерышты. Он очень скучал по родной деревне. Вот так родилось его стихотворение, посвященное роще. Это образ родины Марийского края. Без торган якларда яш урман куера. Тоннарда сандугач җир сибеп уяна. Аның Казанда укыган еллары илебездә революция күтәрелеше еллары. 5-7 елгы революция. Ул инде татарчаны да бераз яхшы белә. Русчасы яхшы, үзенең туган телен әйбәтләп белә. Шуңа күрә биредәге җыелышларга, митингларга йөри. Хәтта ул безнең Хөсәен Ямашевның ялкынлы чыгыш ясавын тыңлый. Һәм әкренләп аңа да инде әнә шундый революцион фикерләр керә башлый. Укуын тәмамлаган 1908 елда ул инде китап чыгарырлык дәрәҗәгә җитә. Ул аңлады Мари халкы өчен язарга, яшәргә кирәк дип. Именно в Казани он обрел псевдоним Чавайн. И этот псевдоним был напечатан
марийском календаре, который начал издаваться, тоже здесь у нас в Казани. Шундай укымышлы егетне полиция һәр вакыт күзәтеп тора, һәм ул сизә көннәрдән бер көнне аңа гаепләр ташланыры мөмкин. 1920 елда Мари автономияле өлкәсе оеша. Һәм анда Юшкар кеше дигән газета оештыралар. Ул өлкә газетасы. Менә шунда ул башта әдәби хезмәткәр һәм бер елдан инде редактор була. Başka Finogor yazıcılar arasından min şunday tarixini anlay turgan şəxslərin yazıcılarını tapa almayım. Аның иң зур әсәре Элнет дигән романы. Менә бездә Галиябану әсәре, Зәңгәршәл әсәрләре ничә тапкыр куелса да, без бит туймыйбыз, һәр вакыт барабыз, карыйбыз. Менә шуның кебек Мари халкының иң сөйкеле әсәрләреннән берсе булып тора. Иҗады киң колаш белән үскән бер вакытта 1937 елның кулга алалар. Гаеп нәрсәдә? Ул да булса, менә Совет хакимиятенә каршы көрәшүче төркемнең үзәгендә булгансың дип әйтәләр. 37 елның 11 ноябрендә ул тормыш белән хушлаша. Аны Какшай урманында атып үтерәләр. 1956 елда ул аклана. Казан утлары журналының 1988 ел 10 санында аның турында бер тәфсилле мәкалә бирелгән һәм шигырьләре тәкъдим ителгән. Ул вакыттагы журналның редакторы Ринат Харис әнә шундый тугандаш әдәбиятларны халкыбызга, укучыларга тәкъдим итүдә бик актив эшләде. Бүгенге көндә дә Сергей Чавайн иҗаты өйрәнелә. Аның исемен мәңгеләштереп, Мари Республикасында китапханә эшли. Ешкар-Олада бульвары бар. Әдәбият өлкәсендә дәүләт премиясе булдырылган. Сергей Григорьевич Григорьев Чавайнның иҗады һәм инде сәяси, гыйльми дип әйтергә дә мөмкин эшчәнлеге бүгенге көндә яшәүчеләр тарафыннан тәкъдир ителә, зур бәяләнә